Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde yoңалыклар чыгарылышы бүгін сезне мен Рәмилә Сәләмова сәламлим. Узып барышат аның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Тиздән басу кырлар трактор гөрелтәсенә күмелер. Хуҗалыкларда республика комиссиясе эшләде. Алдынгылар хәрәкәте Мөслимдә беренче төбәк утырышында нәрсәләр булды? Мөслимдә шәҗәрәләр фестиваленең зона турызды. Мөслимгә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов килде. Ул хуҗалыклардагы эшләр, язгы кыр эшләренә әзерлекне тикшерде. Бу хакта Лилия Шаймеева репортажы. Кунак эш сәфәрен районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Вәлиев белән берлектә авыл хуҗалыгы җирләрен караудан башлады. Комиссия хуҗалыклардагы эш торышы, язгы кыр эшләренә әзерлекне тикшерде. Безнең туган як хуҗалыгы инде Мөслим районындагы 100% шылны хлебнең бөтен кирәкле онын ипеп пешерергә тәэмин итеп тора торган хуҗалык. Шуңа күрә инде монда игенчелеккә бик игътибар биреп эшлиләр. Безнең быелга бөтен чәчү комплекслары әзер язгы кыр эшләренә. Хәзерге моментта инде ни дым каплау ни эшләр алып барыла басуларда. Быелга без яңа техникалардан бер чәчү яңа комплекс алдык инде 7X 9000 дип атала инде ул. Һәм яңа опрыскиватель алып кайттык. Агрофирма һәм хуҗалыкларда барлык төр техниканың софта булуы, тәэсир итүче матдә, орлык запасының да җитәрлек күләмдә туплануы сөенечле хәл. Инде бүген игенчеләребез дым каплату, җир тырмалау белән мәшгуль. Август агрофирмасына 19 елда урнаштым, но мен 85 елда берле бу нидә эшләйм үзем җирлектә. Август килгәч 19 елда мин кирдем, 1 ел кирмәдем, эшләмәдем дигән күп техникаларны әзерләдек. Аллага шөкер, моны хәзер көтү табын погоданы. Безнең инде басукырларына тракторлар чыгып китте. Бүгенге көндә уҗым культураларын тукландыру 70%-ка инде башкарылды. Күп еллык үләннәрне 60%-ка тукландырдык. Бүгенге көндә инде бөтен хуҗалыкларда көздән эшкәртелгән мәйданнарда дым каплатуда шалып баралар. Шушы братна эчендә чәчүгә чыгып китербез дип планлаштырабыз. Комиссия Август агрофирмасының техникларына да тикшерү үткәрде. Бу чарада эш барышында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренең төгәл үтәлешенә, орлык запасының сыйфатына да бәя бирелде. Мөслим язгы кыр эшләренә тулысынча әзер. Игенчеләребезнең күңелендә бер генә теләк. Һава торышы да кыр эшләренә уңай торып, мул уңыш җыеп алу мөмкинлеге бирсен иде. Лилия Шаймеева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Район ветеринария берләшмәсе хезмәткәрләре бу көннәрдә авылларда язгы эпизодига каршы гадәти чаралар үткәрү белән бергә яңа төрле хезмәт, терлекләрне маркировкалау белән шөгыльләнә. Авыл халкының бу яңалыкларны ничек кабул итүен Гөлназ Җәлилова белеште. Мал табиблары һәр елдагыча мөгезле терлекләргә прививкалар ясыйлар, кан анализы алалар. Бер вакытта һәр мал исәпкә алынып, аларга биркалар да тагыла. Ветеринария турындагы канун нигезендә бу процедура һәр мал өчен мәҗбүри санала. Быел яңалык керткәннәр сыерларны чипировать иттеләр. Аңа да сөйнәбез әле, мал тамгасыз булмый бит инде, тамгалы булуы күңелне сөендерә. Хөкүмәтнең ярдәмендә туеп яшибез, һәр елны субсидиялар бирәләр һәр сыерга. Тырышабыз, эшлибез, яшибез инде, җәй көне пешәннәрне үзебез әзерлибез. Үзе бер куаныч, олы өскерт куйсаң бакчартына. Маркировкалау махсус приборлар ярдәмендә башкарыла. Терлекнең сул колагына визуаль номер, уң колагына электрон чип беркетелә. Уникаль номер махсус журналга теркәлә. Малның кушаматы, кыскача тасвирламасы, яше, токымы, биркалау урыны турындагы мәгълүмат соңрак махсус системага кертелә. Бүгенге көнгә райондагы шәхси хуҗалыкларда 1020 баш терлек исәпкә алынган. Барлыгы 1419 мөгезле эре терлек биркаланачак. Бу процедура бушлай. Әлеге саннар көн саен үзгәреп тора. Бу чаралар терлек хуҗаларының җаваплылыгын арттыру, йогышлы авыруларга каршы нәтиҗәлерәк көрәшү, шул рәвешле иминлекне тәэмин итү өчен эшләнә. Процедурадан баш тарткан мал хуҗасына административ җаваплылык каралган. Терлекләрне теркәү өчен киләчәктә район ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Эшләүче һәркем 6 айдан соң ял алырга хукуклы. Бу мөмкинлектән мобилизацияләнгән егетләр дә файдалана. Райондашлар 2 атналык ялга кайта башлады. Башта кайнар нокталарда хезмәт итүче офицерлар составына ял бирелде. 3 райондашыбыз якшәмбе көнне туган ягыбызга кайтты. 1600 км юл узган егетләр бик арыган булсалар да сер бирмәделәр. Райондашларыбызны каршы алырга район башлыгы Альберт Хуҗин белән бергә егетләрнең якыннары бер төркем җитәкчеләр дә килде. Кочаклашып күрешкәннән соң алар китапханәгә чәй өстәле артына узды. Одно дело, когда провожаешь, другое дело ждать. Вот когда эта ситуация случилась, мы начали жить как одна семья здесь, муслиман. Һәр әти-әни баласы өчен борчылып яши. Улар махсус хәрби операциядә катнашучылар бигрәк тә. Кайтасыларын белгәч инде без сөендек. Аларның юлга кайтып, туган илгә кайтып, ял итеп китүләре өчен инде ватанны саклаучы улларыбыз яхшы гына ял итеп үзләренең хезмәт иткән җирләренә барырлар, исән-сау әйләнеп кайтырлар дигән теләктә калабыз. Кайтканда шул ял итәргә кайтам дип кайттым инде. Кире бармый тоже булмый. Үзебезнең райондашлар, егетләр бөтенесе дә шунда калды. Шуңа кире бармый булмый. Егетләребезне каршы алып, сөйләшеп утыру мөмкинлеге тудырган район башлыгы планнар белән уртаклашты. Муслим хавасын сулап, муслим чәйләрен эчеп, муслим чишмәләренә барып килсәләр, алар моннан тагында көч җыеп, тагында рухи көч җыеп, инде отпускаларын әйбәт кенә үткәрерләр дип ышанабыз. Бөтен җегетләрне көтеп калабыз, инде менә әкренләп алар кайта башладылар, бөтенесе дә кайтып җитер, Алла бирсә. Җитәкчеләргә планлаштырган эшләрен башкарып чыгуны, егетләребезгә физик һәм рухи яктан ял итүләрен телибез. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Узган атнада районыбыз зур кунакны кабул итте. Ул алдынгылар хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов. Бу хәрәкәткә кемнәр кушыла ала? Аның әһәмияте һәм төп максатлары нәрсәдә? Алдынгылар хәрәкәтенең Муслимдәге беренче утырышында шул хакта сөйләштеләр. Тимур Сөләймановның маршруты Мизгил яшьләр үзәгеннән башланды. Татарстан Республикасы рәисенең ярдәмчесе Тимур Сөләйманов Мизгил бинасындагы ремонт эшләре белән танышты. Районыбыз кунагы башкарылган эшләрдән бик канәгать калды. Чара Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында дәвам итте. Укучылар зур кунакны әлеге бинаның каршында тантаналы төзелеш белән каршы алды. Укучылар әзерләгән акцияләрдә дә бик теләп катнашты ул. Әлеге хәрәкәтнең төп аудиториясе 5-тан алып 22 яшькә кадәр балалар һәм яшьләр. Республиканың һәр районында иҗтимагый штаблар, мәктәпләрдә, көллиятләрдә һәм башка уку йортларында махсус клублар оештырылачак. Балалар белән бер дулкында булу ул зур шатлык та, җаваплылык та. Һәм менә шул хәрәкәтнең миссиясе дә шундый. Ул балалар өчен үзләренең сәләтләрен, күп кырлыгын ачыклау өчен мөмкинлек булдыру. Яшь буынны кызыксындыру чараларын булдыру хәрәкәтнең төп бурычы. Шуңа күрә фестиваль, лагерьлар әзерләгәндә алар өчен кызыклы һәм актуаль булган аниме, киберспорт, хайваннарны яклау кебек тематикаларга басым ясалачак. Алдынгылар хәрәкәте балаларның бергәләштерелгән ясалган хәрәкәт. Шуңа күрә районыбызның кураторы актив, кайнап торган энергиялы, баларны чакырып һәм бергәләштереп эшләтә белергә тиеш. Яшьләр белән бергә булыйк. Хәзердән үк әтиәниләр, укытучылар, мәктәп директорлары арасында борчылулар бар. Чөнки районда булган 6 гомуми белем бирү мәктәбендә алдынгылар хәрәкәтенең кураторы булырга тиеш. Аннан тыш, сыйныф җитәкчеләренең документ әзерләүше тагын артуы билгеле. Алдынгылар хәрәкәте балаларыбызның киләчәген яңача, кызыклы, файдалы итеп оештыруда кирәкле усул булыр дип ышанабыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Муслим урта мәктәбе базасында җитәкче мәктәбе идара итүнең нәтиҗәле практикаларын дигән мәйданчык эшләде. Биредә Муслимның барлык мәктәп директорлары да катнашты. Психологик алымнарны белү һәм куллану укытучыларга гына түгел, әтиәниләргә, хәтта мәктәп директорларына да кирәк. Шул уңайдан Муслим урта мәктәбендә тренинг узды. Эмоциональ интеллект тренингын танылган бизнес-тренер, коуч Елена Сабирова үткәрде. Тренингта катнашучылар төрле күнегүләр ярдәмендә хис тойгыларын танып белергә, уңай коммуникациялар урнаштырырга, чит фикер белән конструктив рәвештә бәхәсләшергә өйрәнделәр. Без инде замана белән бергә атларга тиеш, бәлки әзрәк алдан да атлый белергә тиеш. Укучылар белән, әтиәниләр белән, укытучылар белән бер
матур аралашу өчен, яңа алымнар һәм формалар өйрәнү өчен үткәрелә торган менә шундый чара инде бу. Заманы авыр, кешеләр белән мөгалимә читенләшә, балалар арасында, балалар белән балалар, укытучылар белән балаларның, шулай әти-әни белән баланың мөнәсәбәтендә авырлыклар бар хәзер. Һәм инде бу тренинглар безгә бер-беребезне яхшырак аңларга, якын килеп эшләргә ярдәм итәчәк. Нәтиҗәле хезмәттәшлек һәм эмоциональ компетентлык темасы буенча да аралашу үзгә форматта узды. Чарада катнашучылар үзләрен борчыган актуаль мәсьәләләрне уртага салып сөйләштеләр. Конфликттан чыгу юлларын да өйрәнделәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасы Дәүләт архивы тарафыннан уздырылучы шәҗәрәләр фестивале буыннар дәвамчылыгын саклауны күздә тота. Ул туган як тарихын өйрәнү, республикабызның халыкларының гариф гадәтләрен торгызу һәм рухи тәрбия бирү максатыннан оештырыла. Район мәдәният йорты спорт залында без тарихта эзлебез фестивалендә катнашучылар күргәзмә әзерләгән иде. Милли ризыклар, үлән шәйләре, буыннан буынга күчеп баручы кадерле ядкарлар, шигелгән сүлгеләр, мендәр тышлары, тәрәзә пәрдәләре, нәсел шәҗәрәләре, фотоальбомнар һәм тагын бик күп экспонатлар тәкъдим итте катнашучылар. Казаннан килгән мәртәбәле кунаклар һәр гаиләнең күргәзмәсен зур кызыксыну белән карады. Сорман районыннан Сыраевлар гаиләсе мондый бәйгедә беренче тапкыр катнаша икән. Әлеге конкурста без беренче тапкыр катнашуыбыз, әле моңа кадәр әле бер тапкырда гаилә белән катнашкан юк иде мондый конкурсларда. Безгә шулай тәкъдим иттеләр дә, инде без катнашып карарга булдык. Бөгелмә шәһәре Мазнакай районын берләштерүче Гәрәйшә нәселе вәкилләре дә килгән фестивальгә. Безнең Гәрәйшә хәзрәтнең шәҗәрәсе Бөгелмә шәһәренә һәм инде ул тоташа Мазнакай районында. Безнең нәселебез бик уңган, булган, ишле. Безнең шәҗәрәдә катнашу өчен шундый мөмкинлекләр бар. Чөнки безнең нәселдә шып-шын тарихчылар, шәҗәрә төзүчеләр бар. Районыбыздан Дусай авылыннан Шакировлар гаиләсе яклады. Бүгенге көнгә әзерләндек. Буын чагылдырылган шәҗәрәбез. Үз эшенә Рәҗәп бабабызның шәҗәрәсе. Ныклы әзерлек белән әзерләндек. Алла бирсә инде җиңәргә дигән үмитләребез бар. Фестивальне район башлыгы Альберт Хуҗин ачты һәм бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләде. Без инде булган традицияларны һәрберсен нинди генә милләттән булуга карамастан, аларны зурлап, аларны бергәләп үткәреп, шундый матур бәйрәмнәр үткәрергә тырышабыз. Һәм инде бу һичшиксез безгә зур тәҗрибә булачак. Жюри рәисе, Татарстан Республикасы архив эше буенча Дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Габдрахманова фестивальнең быел 5нче тапкыр оештырылуын билгеләп үтте. Бу юбилейга без бик зур уңышлар белән килдек. 5 ел башланган кичкенә генә бер авылдан, бер кичкенә генә семьялардан башланган бик зур бәйрәмгә әйләнде. Бүген монда бу зонада безнең районнар бик эшле әзерләнгәннәр. Бик шатландыра, балалар бик. Бәйгедә конкурсантлар гаилә визиткасын тәкъдим итте. 8 район вәкилләре нәселләрнең тарихы, шәҗәрәсе, күренекле кешеләре белән таныштырды, җир бөюгә осталыгын күрсәтте, уңышлары турында сөйләде. Бәйгедә Ютазы районыннан Абдурахмановлар гаиләсе җиңү яулады. Райондашларыбыз Шакировлар гаиләсе 2нче урынны алды. Лениногорск районыннан Камалтдиновлар 3нче урынга лаек булды. Фестивальдә катнашкан һәр гаиләгә дипломнар тапшырылды. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кешенең иң зур байлыгы аның гаиләсе. Агач яфрагы кеше гаиләсе белән матур диләр. Шундый матур гаиләләрнең берсе 3 бала үстерүче Салиховлар тормышы белән бездә танышып кайттык. Районыбызда күп балалы гаиләләр саны елдан-ел арта. Шундый гаиләләрнең берсе Салиховлар янына без бүген гаилә бәхете нәрсәдә темасына әңгәмә корырга килдек. Гап-гади авыл кешеләре алар Ринат һәм Гөлназ Салиховлар. Ринат абый профессиясе буенча зоотехник, сөт товарлары комплексы җитәкчесе, ә Гөлназ апа мөгаллим. Алар Мөслимдә матур гына гомер итәләр. Энергияне гаиләдән алабыз девизы белән инде 12 ел тормыш буенча төпле адымнарын атлап яшиләр алар. Без инде 12 ел хәзер бергә торабыз. Аллага шөкер, менә 3 сабыебыз үсеп килә. Олысына 10 яшь, уртанчысына 8 яшь, бәләкәйенә әле 9 гына ай булды. 3 баланың авырлыгын сизелми, бик рәхәт, бик тату, бик мул яшибез, Аллага шөкер.
Уку алдыңғылары болулары үстіне жыр, бию, театр сәнғатын сүйіші Алина білен Ралина жамағат ішлерінде де актив қатнаша. Түрлі конкурсларда, ярышларда оңышлы шығышлар ясап, призлы орынлар алып қайталар. Икі қыз янына бір малайды алып қайтырға көптен тілеселер де, икілену, қорқу хислері де болған боғайлады. Нәсіл дауымшысы керек деген тілеклерін ишетіп, Ходай оларға тағын бір тапқыр әтияни болу бәқетін біле еткен. Біз ғайледе үшеу бала. Мен Ралина, опам Алина, опайым Самир. Мен опайым білен әнеге болашам, сол сабай жуам, иден жуырға болашам, ризықлар қойышыға болашам. Кешін ғойла үйде толы составта жиылғашы, Хужа бике яқынларын тәмлі ризықлар пішіріп сыйлай, қызлар үстел әзірлерге болыша. Шол бақыт кешкіні Самир әтейсі білен машиналар сүтерге үйрені. Тобын ортында ғойла күн давамында болған вақиғалар білен бөліші. Шындай матур юлы яши Салиховлар ертында. Ғойла ол тұрмыш негізі. Әтияны ғойла тұтқасы болса, балалар аның күзгісі. Тұтқа ватылмасын дейсен, бір-біріңні аңлап, хырмет етіп яшәргә керек. Шушындай ғоди, көркем көп балалы ғойлалар ортап тұрсын еді. Рәмилә Сәлемова, Динар Нурудинов, Муслим телевидениесі. 1 апрельдан Россияда социаль пенсиялар көлемі 3,3%-қа артты. Индексация 2022 елның енінде ұздырылғанға үстәмә болашақ. Ол вақытта төлеулер 10%-қа артқан еді. Индексация көлемі узган елда пенсионерлар яшәү минимумы үсеш темпларынан шығып исәпләнә. Инфляция темплары белән бәйле рәвештә 22 елның 1 ярты еллыгына бәйләр үсешен исәпкә алып, гражданнарның керемнәрен яклау өчен социаль түләүләрне арттыру карары кабул ителгән иде. Социаль пенсияләрне иминет пенсияләре өчен стажлары җитмәгән гражданнар ала. Моннан тыш, әлеге пенсия инвалид һәм туендыручысын югалткан гражданнарга түләнә. Сәләмәтлек 5 еллыгы муниципаль программасы кысаларында бүген яшьлек спорт комплексында гаиләләр өчен ГТО фестивале үтте. Бәйгедә җирлегебезнең 7 гаиләсе үзләренең көчләрен сынады. ГТО ярышларының сойлап ыйлу этабында Дәүләтовлар, Шакировлар, Байырхановлар, Демидовлар, Салаховлар, Саидгалиевлар һәм Ягудиннар гаиләләре катнашты. Ачылу тантанасында катнашучыларны Муслим районы буенча ГТО администраторы Расул Фаттахов сәламләде. Ылда инде төрле ГТО нормативлары үтиләр. Ошо ГТО нормативлары үтәгәннән соң инде аларга һәрберсенә дә инде суммалар белгиләп, шулай итеп яңадан инде килеп чыга безнең җиңүчеләр. Катнашучылар озынлыкка сикерү, алга иелү, идәннән күтәрелү, 30 метрга йөгерү, идәннән этелү буенча нормативлар тапшырды. Һәр командадан катнашучылар саны 4-шәр булырга тиеш дип белгеләнгән. Бер гаиләдән 8-10 яшьлек укучы, әти-әни һәм әби яисә бабай катнашты. Бүген шундый күңелле чаралар матур гына уза. Мин дә уйлыйм, һәрбер кеше бу ГТОны тапшырырга тиеш. Шундый үзенең результатларын белергә, конкретно что һәрбер кеше спорт белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйм. Без Байырхановлар гаиләсе шушы мероприятиягә чакыргаш килдек. Бик күңелле, интересный бер булды. Булып торсандай мероприятиялар. Мин монда әтием, әнием белән килдем. Миңа монда бик күңелле. Гаилә вәкилләре тапшырган нормативлардан карап җиңүче команда сайланды. Нәтиҗә буенча Салаховлар гаиләсе 17 апрель көнне Казан шәһәрендә узачак зона турында катнаша. Призлы урыннар алучы гаиләләргә медальләр һәм игътибарлар ярдәме белән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Салаховлар гаиләсенә уңышлар теләп калабыз. Рәмилә Сәлемова, Динар Нурудинов, Муслим телевидениесе. Демография хәлен яхшырту өчен хөкүмәт гражданнарга төрле шартлар тудыра. Бәбиләр алып кайткан гаиләләргә ана капиталы бирелергә тиешлеген һәркем беләдер. Ана капиталына кагылышлы яңалыклар, ана алу тәртибе һәм нәрсәгә сарыф итәргә мөмкин икәнлеге турында тулырак безнең репортажда. Соңгы елларда дәүләт беренче яки икенче бала тудыру өчен түләү механизмын актив камилләштерә. Дәүләт думасына ана капиталын куллану мөмкинлекләре турында һәр даим төрле тәкъдимнәр керә. Бүген ана капиталын алу усуллары күп түгел. Кыскасы, аны торак шартларын яхшырту һәм балаларга белем бирүгә тотып була. Әлеге акчаны әти-әниләр нәрсәгә тотарга теләрләр иде микән? Мин баланың укуына тотар идем. Чөнки әле ипотекага үзебездә акча салабыз. Мәсәлән, 18 елда ул бала укуларны кыйбатланачак дип сөйләр. Мат капиталны бер бизнес ачыр өчен тотар идем.
Хәзерге заман гаиләләренең ихтыяҗлары елдан-ел арта бара. Халык фикеренчә, ана капиталының мөмкин булган чыгымнар исемлеген заманча чын барлыкны исәпкә алып арттырырга кирәк. Әмма шул ук вакытта аның максатчан юнәлешен югалтмау мөһим. Бу гаиләгә һәм беренче чиратта балаларга ярдәм. С 1 февраля текущего года изменился размер материнского капитала. И теперь эта сумма составляет на первого ребенка 586 947 рублей. На второго, если ребенок родился уже второй, третий, последующий, размер капитала составляет 775 628 рублей. Гражданнарга уңайлы булсын өчен социаль фондка мөрәҗәгать итү ысулларын модернизацияләр. Госуслуги сайты аша алырга мөмкин булган хезмәт һәм сайтның уңайлыклары турында социаль фонд җитәкчесе урынбасары сөйләде. Ана капиталы сертификатлары 2020 елның апрель аеннан практик режимда бирелә. Ана капиталы белән файдаланганнан соң калган акчаны шәхси кабинет аша контрольдә тотырга мөмкин. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. 2023 елдан башлап тагын да күбрәк ата-аналар ана капиталын түләп алалар. Ана капиталы максатлы түләү булып тора. Бу акчаларның чыгымнары ана капиталын файдаланганда мөмкин булган начар гамәлләрне булдырмау, балалар һәм аналар мәнфәгатьләрен үтәү контрольдә булырга тиеш. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Алда сезне сабак булсын тапшыру көтә. Мин Рамиля Сәләмова, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.